إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد أيها الناس، قال الله سبحانه وتعالى في تنزيله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Bizni Allah hidayetga ko'ndirgan, ko'ng'illarimizga iymon nurining zinatini nasayga o'rnashtirgan Allah subhanahu va taolaga hamd sana maqtovlarimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e ko'ng'illarimizning to'ridan chiqqan salovat sharifalarimiz musayida. Allah hidayetga, shu masjidga keluvga, Allah subhanahu va taolaga busunga, itoatga erishmagan bo'lurlik agar Alloh taolo ko'nglimizga shu hidayatni, iymon, islom hidayatini bermagan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolaning shu fas'au ila zikrillahi, Allohning zikrini oshiramiz, qutulug'a oshiramiz degan amrga bo'ysunib, sillanib, tahoratlanib, xushbo'ylar siltib, Allohning shu yurtidan kelgan aziz qardoshlarim, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mübarek olsun cumalarımız, mübarek olsun Şaban ayının birinci cuması. Allah subhanahu wa ta'ala gelecek Ramazan aylarımızın sağlık, selametlikle ilk dönüşümüne kurulga, amel ve ibadetle, sabırlıkla ötkerge Allah nasip edese ile. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yamayını kulen vakitte Allahümme ahillahu aleyna bil amni vel iman ve selameti vel islam. Rabbi ve Rabbuka Allah hilal rüşdin ve hayrin. İyyaman ve hayr. Sağlık bilen, selametlik bilen, iminlik bilen, bereket bilen kelgen ay bulsaydı deyip Allah Teala'nın sıradan. Rabbi ve Rabbuka Allah. Ay senin Rabbimde Allah, benim de Rabbim Allah. Hilal rüşdin ve hayrin. İyilikte, izgilikte indüşü ay bulsaydı. Bir de bizge şu günlerde dua kılmak gerek. Yana kelgen ay, gelecek Ramazan ayı, şusun diye vakitte yaşayız hazır muhterem aziz kardeşlerim, ko'nglimizda arnu var, ko'nglimizda boşu var, kaygı var. Ko'pmi kishilar hali yoshliklarning qonlari to'kila, anilar yetim qola bolalar yetim qola, xotinlar to'q bo'lib qola. Mana shunday vaqtda, shunday fitna vaqtida ne ishlarga kerak? Fitna vaqtida nindi yordam bera olamiz, nindi duo qilishga kerak, hamda nindi harakat kerak turibdi, har birimizda o'ylaymizdir. Dirist fitna. Allah subhanahu wa ta'ala al-fitnatu ashaddu min al-kufr, min al-qatl. Fitna o'tirishga qaraganda da qo'rqinchroq narsa deyilgan edi. Shuning uchun shunday vaqtda muhtaram qardoshlar, biz duo qilishga tiysh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "İhtanim khamsan qabla khamsin. Hayataka qabla mawtika, ve sihhataka qabla sahamika, ve firagaka qabla shughlika, ve shababika qabla haramika, ve inaka qabla fakrika." Bu hadisni barımızda eshitganingiz bor. Все вы слышали этот хадис, но каждый раз повторять никому это не будет во вред, наоборот будет в пользу. Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям сказал: цени 5 вещей, прежде чем столкнешься с 5 другими. Цени свою жизнь до того, как придет твоя смерть. Цени свое здоровье до того, как придет к тебе болезнь. Цени свое свободное время до того, как ты окажешься занят делами. Цени свою молодость до того, как к тебе придет старость. И цени свое богатство до того, как к тебе придет бедность. Субханаллах. Muhterem aziz kardeşlerim, yaşamının, yaşayışının qadrini bilmek gerek.
Әби бабайларымыздың әтелілерінің дұғалары әлі де есімде кішкене вақытта дұға қылар еді. И Раббым, соғыш білән ашлықтан сақла. Ғажап. Соғыш білән ашлықтан, войны и голод. Әл-фақру тәкәду иләл күфр деді пейғамбарымыз. Фақирлік, ашлық, кішілік күфірлікке де кетірә. Фақирлік, ашлық, кішілік күфірлікке де кетірә. Балам исан қалсын, ашқа өлмәсін. Күзім исан қалайым, ашқа аштан өлмейм деген ниет белән кеше Алла сақласын. Хәтта динен дә сату, мөртәд дә булып кетуі мөмкин. Андый тарихта андый әмерләр бар. Сугыш булса бер нәрсәдә гам юк. Игелек дә эшләп булмый, изгелек дә эшләп булмый. Сугыш булса ничек итеп җанымны саклыйм, ничек итеп балаларымны саклап калыйм, ничек итеп шушы ачлыкка ирешмим дигән ният белән адам баласы мөбтәлә була. Алла сакласын. Исән вакытта үзебезнең үлемебезне уйласак, исән вакытында үлемне күп искә алсак, ул вакытны үлем дә куркыныч булмый. Һәм дә дөньяның ләззәте, яшәүнең дә ләззәте була. Икенчесе, васыхатака кабла сақамика. Сәламәт вакытыбызда, көчле вакытларыбызда, әлхәмдүлилләһ, иртә белән уянабыз. Уяндык. Кич белән яткан вакытта Аллаһумма бисмика амуту ва ахья. И Раббым, синең исмең белән үләм дә һәм тереләм дип әйтә идек. Үлем ничек үләбез? Йокы. Ол ярты үлем. Сон это полусмерть. Проснулся, уяндык да, альхамдулиллах, уяндык да, аягыбызны турдык да, сәламәт килеш киттек. Иртәдән ашап эчтек, эшкә киттек. Моннан да артыграк нинди зур байлык бар. Кемдер шушы сәламәтлеген аракы белән, эчемлек белән, зина белән, наркотиклар белән, башка кирәкмәгән әйберләр белән күпме үткәрә дә, аннан соң инде авырта башлагач, эх, тегеләр итер идем, эх, болай итмәс идем дип үкенеп җый торган була. Буш вакытларыбыз бар. Есть у нас свободное время. Альхамдулиллах, есть свободное время. Вот сегодня там, кто воюет, там, кто защищается, у них нет свободного времени. Они не знают, как спастись, они не знают, как остаться живым. У нас есть свободное время, есть свободное время размышлять, читать Коран, думать, обучать детей, самому обучаться. Менә шушы буш вакытыгыз булган вакытта, вакытыгызның кадерен белегез дә, ая ниндидер бер бәла хәсрәт килгәнче. Вашабабака кабла харамка. Яшь вакытыбыз. Әле без дә 60-та булган кешеләрдә үзебезне кат тимибез. Яшь дип әйткән булабыз, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадисендә әйнә абнау 60 дип әйтелгән Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә. Әйнә абнау 60, 60 ел яшәгән кешеләрнең кая? Средняя продолжительность человека это 60-63 года. Моннан артыграк Аллаһ Тәгалә бирсә, ул Аллаһның бүләге. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның иң сөйкеле зат хәбибе булса да, Аллаһ Тәгалә 63 яшьтә Пәйгамбәрбезне алды. 63 яшь дигән сүз хиҗри белән ул ничә? Biz милади белән ул безнең 61 яшь, хиҗри белән 63 яшь. Шуның өчен инде мөхтәрәм җәмәгать, мин әле яшь дип йөрергә түгел. Ләкин яшь вакытта шушы яшьлекнең кадерен белергә. Вагинака кабла фақрика. Байлыгының кадерен белеп фақирлек килгәнче. Кемдер бик каты бай, ләкин бер фитнә килде дә, иртәгә ул хәйрче булды. Аның шартларын яптылар, аның яктыларын арестовать иттеләр, аның тиләкләр, ул фақир булып калды. Гаҗәп. Анда подъездама яки подземный переходтама акча сорап утыра бер кеше. Бер бик каты бай булган миллионер килә дә әйтә, я тебе дам немножко, но только скажи, у тебя есть какие-нибудь долги? Нет, у меня нет никаких долгов. Вот если вы мне подадите немножко, на целый день у меня есть пропитание. И теперь человек, ты самый богатый, самый счастливый человек. Шуның өчен мөхтәрәм байлык, җәмәгать байлык акча белән түгел, байлык мал белән түгел, байлык күңел тынычлыгы белән.
Әллә нинди байлар да хәерче булалар, әллә нинди хәерчеләр дә бай булалар. Иң хәтерлесе Аллаһ каршында күңелебез белән, җаныбыз белән хәерче булмаска. Нигә мен шу сүзләрне әйттем, мөхтәрәм җәмәгать? Нигә мин башладым? Сез беләсез бу әйберне, ләкин бүгенге көндә шушы иминлектән дә, тынычлыктан да кадерлерәк нәрсә юк. Кемдер башына байлар күтәрелә, стиральный машина, телевизор алырга өлгермәдем, хатыны ирен митә, менә тегене алырга кирәк, буны алырга кирәк, менә кичә 2 ия булган, менә мебель дә алмадык, тегеләй дә итмәдек, ипи дә кыйммәтләнә, балык да, май да, ит дә кыйммәтләнә дип борчылулар бар, мөхтәрәм җәмәгать. Җәмәгать аның өчен борчылырга кирәкми. Аллаһ Раззак. Һәрбер кешене Аллаһ Тәгалә дөньяга китергән вакытта, ананың курсагында шушы 4 айлык вакытында җан кергән вакытта аңар Аллаһ Тәгалә предопределил, тәкъдирләде, билгеләде. Кем буласын, ризыгын билгеләде. Бу бәхетлеме, бәхетсезме, Аллаһ Тәгалә ул бәндәне инде тәкъдир итте. Бербез дә үзгәртә алмыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында да сахабалар килделәр, я Расулуллаһ, менә будай кыйммәтләнә икән, арба кыйммәтләнә икән, динар төшә икән, менә фәләхәт бая була икән дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Шушы лепешка, хариф, шушы недәге номдагы, шушы ипидәге күп манда будай киткән. Шуның бер будайы да, әгәр дә синнән юк булмый, югалмый, Аллаһ Тәгалә анысына тәкъдир иткән булса. Без болай да күп нәрсәнең кадерен белмәдек. Тынычлыкның, иминлекнең кадерен оныттык. Сәламәтлекнең, менә шушы мөмкинчелекнең, хөрриятнең кадерен оныттык. Нәрсәдер безгә күбрәк кирәк булды, нәрсәдер бездә булмады. Шөкранабыз бетте, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдәбез, Аллаһ Тәгаләгә хамд сәләләребез, намазларыбыз бетте. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне төрле сынаулардан сынайтырга була. Әгәр дә Аллаһка кайтсак, сәҗдәләребездә ихласлырак булсак, дуабызны күбрәк булсак, мискиннәргә, ятимнәргә күбрәк бирә торган булсак, Аллаһ Тәгалә безнең шушы илебезне дә саклый торган була, мөхтәрәм әзиз-кардәшләр. Бигрәк тә шуны әйтәсем килә, ул да булса менә бүген балаларыбызны тәрбияләү. Балаларыбызны тәрбияләү, балаларыбызга дөрес итеп тәрбия бирү. Ни өчен шуны әйтәм? Чөнки үзем ата булдым, үзем баба булдым. Үземнең уннан артык оныкларым бар, балаларым күп. Күпме туганнарыбыз бар. Менә күрәм мин кайбер балалар вакытларын бушка үткәрәләр. Гаджетлары белән, айфоннары белән, телевизор белән, интернетта, компьютерда төрле информациялар алалар. Алалар гына түгел, ярыйлар информациялар алса бер хәл. Әле аны дөресме, дөрес түгелме аныкламый, барып тәңгәр җибәрә, тәңгәр сили. Менә шушы әле фейковый информациялар булсын, әле башка ниндидер яңалыклар булсын, ниндидер хәбәрләр булсын, безнең бер нинди катнашыбыз юк аңа. Мы ничем не можем помочь, но можем навредить окружающим, а больше всего себе можем навредить. Шуның өчен дә балаларны тәрбияләгән вакытта балаларны вакытларын бушка куймабыз. Балаларыбыз һәр вакыт безнең нәрсә белән булса да мәшгуль булсыннар. Умар радиллаһу анһу янына бер кеше килә. Бер кеше килә дә әйтә: "Я Умар, я Амир аль-Муъминин, минем балам тәртипсез. Минем балам мине сүзен тыңламый." Шул вакытта Умар радиллаһу анһу әйтә: "Нигә ди? Чөнки ул мине сүзен тыңламый, тәртипсез, тәрбиесез." Умар радиллаһу анһу әйтә: "Әти баламны, балам белән бергә килегез." Бала белән бергә киләләр, бала нәрсәдер әйтәсе килә. Умар радиллаһу анһу сизә бу баланың нәрсәдер әйтәсе килгәнен. Бала әйтә: "Я Амир аль-Муъминин, сез де баланың атасына булган хаклары турында сөйләдегез, без беләбез. Ләкин атаның баласына булган хак турында да әйтегез әле" ди. Ответственность и обязанность детей перед родителями я знаю, но ответственность и обязанность родителей, отца перед ребенком. Скажи, пожалуйста, деп Умар радиллаһу анһу әйтә. Умар радиллаһу анһу әйтә:
Nişik итеп баланың әти-әнисенә хаклары булган шикелле, әти-әнинең дә балага хаклары бар. Беренчесе ан-юхсина ихтияр умик. Ан-юхсина умак. Яхшы ана сайлау. Иләгән вакытта бала туган шул, бала яхшы хатын сайлау. Әгәр дә безнең танышуыбыз каядыр, ночной-клубта гына, дискотекада гына, каядыр анда күп походта гына, каядыр анда поездда гына танышуыбыз булса, әгәр яраттым да, полюбил да, и женился дисә, бүгенге көндә Алла сакласын, 60-70% аерылу, развод менә шуның өчен. Белмим кая килгән ул хатын, аның әти-әниләре кем, аның дине нинди дин, аның тауфигы ниндирәк, тәрбиясе ничегрәк, аны белмибез. Шунда мин аны яраттым, я полюбил диләр дә, әти-әнинең сүзләрен тыңламыйча, менә шулай өйләнәләр. Икенчесе, әнисен яхшы әнине сайлау. Икенчесе, юсаммика би исмаил хасан. Яхшы исем бирү балага. Бу кичкенә әйбер түгел. Назвать ребенка правильным, хорошим именем. Как назовешь, так и пойдет дигән шикелле, үзебезнең менә дигән исемнәребез бар. Аллаһ Тәгаләнең сифатларын әйтелгән Абдуррахман, Абдуррахим, Абдусамад, Абдулкайюм, Абдулхак, һәм шулар шаган бөтен исемнәр, Аллаһның 99 исеме бар икән, менә шулар Абду кушасында шул исем килеп чыга. Яки Хамд, Ахмад, Хамид, Абдулхамид, Мухаммад, шулар шаган. Peygamberimiz aytdi, bir yerdə, bir ildə əgər də Hamd, Ahmad digən, Muhammad digən isimli bala var ikən, o ilini də bələ qazanından saqlanın dedi. Biz balalarımızға ne deyim olsa da, mənə men molla kopmadan əcrim isimlər qoşurlar. Ətisi tatar, ənisi tatar, avuldan kelgənlər, əlimizlər, rəntə quruşu da bilmirlər. Mindidir italyanski, afrikanski, mindidir fransuski isimlər qoyarlar da, anasın bala ustaş intilib жили. Кайдан таптыңыз bu isimni? Откуда вы нашли, откуда выкопали вот это имя? Мне даже стыдно иногда произносить свое имя. Шуның өчен балаларыбызга дөрес итеп, макул итеп исем бирү, ул әти-әнинең исемендә бигрәк тә атаның исемендә булган бурычы. Ва юхафизакал Кур'ан. Кур'анны өйрәтү балага. Әгәр дә бөтен Кур'анны өйрәтә алсаң, ва биһа ва ни'ма кунни күргән эш. Әйди бөтен Кур'анны өйрәтә алмасаң, Хафиятны, Ар-Рахманны, Амманы, Табаракны, Амана Расулны, менә шушы күп укый торган, халыкта күп куллана торган сүрәләрне балаларыбызга өйрәтергә. Теге кеше әйтә, теге бала әйтә, «Валлаһи я амирул муъминин, ма фа'ала аби шай'ан мин залик». Валлаһи ди амирул муъминин, Умар радиллаһу анһу, әтием миңа берсен дә моны өйрәтмәде. Әнием белән, әниемне каядыр кыл иде әнием, аны сатып алды да, аның белән бер көн чыкмады да, мин дөньяга килдем. Миңа әллә нинди Җугла исемне, Җугла дигән сүзнең мәгънәсе ниндидер бер насекомое, черное, ядовитое насекомое со скверным запахом. Миңа әллә нинди исем бирде, и миңа Коръәнне дә өйрәтмәде. Без дә кайбер вакытта балаларыбызны сүгәбез. 16 yaşta, 20 yaşta balamız nigə tevfiksiz ikən, nigə sözünü tanımlı ikən, kızım nigə tevfiksiz ikən, nigə çıxıb gitti, mindən 95 deyimiz, şuşu üzümüz iləngençik evə çıqqançı, yəki iləngeç evə çıqqaş, şunu balalarını yaşayan vaxtda, onların tərbiyələyən vaxtda üzümüz nindi bulduq. Əgər də üzümüz tərtibsiz, tevfiksiz, qalamışıb tekrar olsaq, Abdurrahman kerakmi, dua qılğa kerakmi Rabbim, tavfiq bir olama. Dua, muhtaram əziz qardaşlar, dua. Dua ibadətin jiligi. Qayber şeydə nesəydi o dua? Mənə bugungi gündə biz mənə bu Ukraynada bo'lgan xallar, mənə bu dünyada bo'lgan voqealarga nechta etib yordam bera olamiz? Biz duo bilan yordam bera olamiz. Allah Teala'nın ko'pgina isimlari, shuning ismi birisi kim? Salam, Abdussalam, Assalomu alaykum va alaykum assalam, Islom. Qaramiz, butun mana shu aytilgan so'zlar aning sin, lam, mim, salam, iminlik, tanishlik. Bandalarning
bende en hayırlısı şudur bende dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun kolundan da dilinden de başka bendeler men selimel muslimune min yedihi ve lisanihi. Onun dilinden de kolundan da başka bendeler selamet kullanır. Şunun için biz bugün dua kılalımız. Diyerek de balalarımız için dua kılalımız. Dua kılmaya gerek muhterem aziz kardeşler. Kullukum ra'in ve kullukum mas'ulun an ra'iyetihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti. Her biriniz siz bir düşe. Hak üzerinizden kötülüğünüz için cevap verirsiniz. Все вы пастухи и все вы ответите за свое стадо. Все вы пастыри. Hatta buna dayak bilen cemillerin kötüşler. Köp peygamberler de şu kötüşler aklı gittiler. Şu kötüde bende sınalan hayvanlarını diliz tarayma, diliz ciyama. Şunun için muhterem etiler, eliler. Biz her vakit Arap tıbatıyız. Kaya benim oğlum, kaya benim balam. İlendirgençe, kevve birgençe, Allah'ın üzerinden cibergençe, sen Allah için cevaplı, hem de Allah başında Allah cevap verirken olasın. Allah Teala kelimede tağdaydı. Ku enfusakum ve ahlikum nara. Ku enfusakum ve ahlikum nara. Bendeler üzerinizde muttan saklarız. Vahuduha nasu vel hicara. Şu şey, taşlar da şunda yangan, bendeler de şunda yangan cehennem mutundan üzerinizde ve ahlikum. Üzerinizden, ehillerinizden, balalarınızı saklarız. Elle kimlerini saklap jirimiz, ellerinin payınlarına hatta veya jirimiz, üzerinizden balalarımız, kadınımız, tuğanlarımız, yakın olan kurşunlarımızga kişimiz gitmeyi. Kaya eti kittetinde, gıyım giretirge, eti kittetinde vagassilerge. Elle kimge gıyım giretip, elle kimge vagassiler, üzerinizden balaların Allah saklasın, tevfiksiz olsa, tertipsiz olsa, bu balanı uttan saklağı, bu min cemaat. Rabbi ec'alni muqima salati ve min zurriyeti Rabbana ve taqabbal dua. İbrahim Aleyhisselam dua kılaydı. Rabbi ec'alni muqima salati ve min zurriyeti. Rabbim beni namaz kılgıcılardan buldursaydı. Сделай так, чтобы я был тем, кто совершает намаз. Hukukuna tübel targızı. Namazını bitip almak gerek. Namazını saklap durmak gerek. Namazını ihlas bilen, lezzet bilen tutmak gerek. Eğer namaz bulmasa, özünde namaz bulmasa balada, bu hakiki derece bulmayı. Ve min zurriyeti, Rabbim beni namaz kılgıcılardan kılsaydı, ve min zurriyeti, özünün balalarını da namaz kılgıcılar bulsaydı, Rabbana ve taqabbal dua, Rabbim sen duanı kabul edişin. Cemaat, улягали, а в тот вахта, последнее время, мы за своих детей, когда просили Всевышнего. Хотим, чтобы они были хорошие, хотим, чтобы они были послушные, воспитанные, но после намаза мы подняли руку и просили, и Аллах, балама тауфик бер, Мухаммад был, Ахмад был, Ибрахим был, и Раббим, мына укурга кірген бар, ярдам бер, зехин бер, вақыл бер, Әти-әнесіне итағатлы болсайdı, ama hayırlı bendeler nasip etsemeydi, Rabbim bizim көңілләребезне, canlarımızны, көзләребезне şartlandıra торган бала кылсамыйды benim Muhammedimni, яки Хадишаны дип баша дуа кылганыбыз бар. Кылсак бик яхшы, булмаса, балаларыбыз тәртипле булса, тәүфиксез булса, ул вакытны Аллах белән ишрасы юк. Кайберләре бәддуа кыла, ай жүнсез бар китәргәннән, бәдбәхет каттыры, үлгәлек, димек Мен шушы дұға қабыл болуы мүмкін. Әке-әнені ренжітсе де бала әке-әнені ренжітсе, әкесі аңар хайыр дұға қылар орнына бәддуа қылар, қаттыры. Келме мұнда, өлсем де қабіріме келме, өлсем месінен риза түгіл деп айтты да, фәрештадан амин деген вақыт жүріпті де бала тәуфиқсіз, бақытсыз болады. Бәддуа қыларға ашығамыз, хайыр дұға қыларға қайбір вақытта ұмытамыз, мұхтарам азиз қардашлар. واذكر في كتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان من يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. تعالى إبراهيم عليه السلام duası. İsmail Aleyhisselam'ın duası o'zi işi ham balalar için dua kılar. O'zi işi balalar için, ahli için, gelecek buğun için dua kılar. Bugün şecerelerini qaraymiz. Arxivlarga akşalar berib o'zimizning naslimizni, mana atam İshaq edi, İshaqning otasi Muhammadjon, mana İbrahim, 7 turli bugunni qaraymiz-da.
Subhanallah, bizde buğunlarımız şu katlık merhametli, şu katlık ilimli, şu katlık akıllı, şu katlık takma kişiler bulanlar iken, почему-то bana bizde bile şu şeyi tutup Allah sıkmasın. Şunun için üzümüzün neslimiz içinde dua kılırlar, gelecek nesil içinde dua kılmak gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah subhanahu ve teala'da وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'ya balanı namaz bilen buyur. İşte bilen balağa 15 yaş, 10 yaş, 20 yaş, aliyani 20 yaş musabir hal. Tuktale salkında taharet olmasın, esrek çıkmasın, arıp bayıttı tulasınlar. Arıp bayıttı bala di balanı cennet namazına uyatmasan, bir kileşekte bir belet ile. Korkma anı arıp bayıtkanına. Belki bir şu taharet alıp namaz okuğanda Allah Teala duaları kabul edip, anın 2 minut çıkmalı, 2 saat çıkılır bular. Hayır vakitte 12 hadis çıktılar, çıktılar toyunu yapma olum jiriger. Şunun için balalarımızını, korkmağız namazga uyatırga, korkmağız meşrikke alıp gelirge, korkmağız iftarlarga, sahatlarga alıp barırga, korkmağız kadar Ramazan kitaplarga namazlarga alıp barırga. Eğer de bugün onlarla biz tarihte namaza girmesek, Allah saklasın, Allah bizleri eğer bu bilinçli bağlı Allah saklasın, yekâinde naşnı kulturanı giderler. Bunun için muhterem aziz kardeşlerim, min mene şu vakasında balalar terbiyesi kurtarken idim. Ama lakin mene şu fitneler bu sebeple eylesin ki bugün balalarımız bilen, cemaatlerimiz bilen dua kılıyor. Ya Rabbim illerimizge, günlerimizge hayırlı iminlikler, tanışlıklar düzenledi. Şuşu afet, şuşu soğuş, şuşu meşakkatler bitseydi, eğer balalar öz ilerine kaydıp, emilerine, etilerine kaydıp, hayırlı hizmette işlerin devam etseler dedik, Allah Teala'dan şu sırrı, şimdi dua, ibadetten içeride, dua kılıp bizimiz için, balalarımız için, hamda şuraya kesintiler buna, şu mahallede, şu kardeşlerimizge, İller Hazret, Arun Yardımcıları, Mundağı imamlar, nazimler, Mundağı hizmet etmişler, Mundağı sukurlarına, işitme kişilerine, yerden etmiş kişilerine Allah'ın rahmeti yapsın. Şimdi bana şu belki bir sukur bereketinde, işitmeyen bir invalid bereketinde, anın duası bereketinde Allah Teala şu mahallelerine tübül bütün kazanımızını tübül belki bütün cumhuriyetimizin saklıdır. Şunun için dua kılıp cemaat Allah subhanahu ve teala cemaat gününe girekler, Allah'ın dualarımızını kabul kılsaydı. Ve akulu kavli hâdâ ve estağfirullahal gafâra li ve lekum ve lisairil cemaati muslimin elhamdülillah ecma'in.